юл транспорт һәлакәтен кисәтү максатыннан, балалар катнашындагы аварияларны кисәтү максатыннан районыбызда балалар бакчаларында күләмле эш башкарыла. Менә без бүген дәген әлеге чараларның берсендә бүген инде безнең тәрбиячеләребез балалар белән шушы тематикага үзләренең шөгыльләрен күрсәтәләр. Яңадан инде тәрбиячеләргә балалар бакчаларына шушы занятияларны тагын инде камилләштерү өчен безнең инде елдан-ел төрле белешмәлекләр белән, төрле яңа әйтик оборудованиелар белән тулыландырылып торыла. Менә бездәге әлеге садикта бүген яңа кайткан интерактив өстәлне күрәбез. Бу өстәл ярдәмендә инде балалар юл йөрү кагыйдәләрен үзләренә тиешле дәрәҗәдә үзләштерергә ярдәм итә. Монда төрле мультфильмнар, төрле үзләренә биремнәр, яңадан светофорның менә транспорт өчен булганлыгын, җәяүләр өчен булганлыгын уен форматында өйрәнү өчен инде аларга бик кулай вариант. Инде балалар туганнан алып бит инде юл йөрү кагыйдәләрен әти-әнидән башлап, аннан соң инде балалар бакчаларында, аннан соң инде мәктәпләрдә укытучылар, тәрбиячеләр белән һәм балаларның үзләре белән, әти-әниләр белән бик күп эшләр башкарабыз. Безнең инде балалар бакчаларында төрле чаралар үткәрелә, конкурслар үткәрелә, әти-әниләр белән очрашулар үткәрелә. Аннан соң инде мәктәпләрдә дә шушы ук эшләр эшләнә. Аннан соң инде балаларның үзләре белән үзләре катнашында юлларда машиналар туктатып, пешеходларны туктатып, алар белән знакларны, юл йөрү кагыйдәләрен кабатлап зур эшләр башкарыла дип әйтәм инде. Безнең инде яңа ел башыннан, Аллага шөкер, балалар катнашында, балалар белән берлектә ДТПлар саны быелга юк. Ул инде безнең алдагы елда 4 очрак теркәлсә мондый балалар белән юл йөрү һәлакәтләре, быел инде Аллага шөкер юк дип әйтәсе килә. Бу инде барыбызның да бергә тырышып эшләүе, балалар тормышын саклау өстендә эшләүебезнең нәтиҗәседер дип беләм.